1442 хәдис. Ган Абдиллах ибн Кайс. Абдиллах ибн Кайс хәбәр итә, анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям кала инна ахлан нари ла ябкун. Э, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, әйткән, чынлыкта җәһәннәм әһелләре, ягъни ут әһелләре анда елаячаклар. Алар анда елаячаклар. Хәтта ләү уҗрияти суфуну фи э, думугихим ләҗарат. Хәтта аларның аккан күз яшьләреннән карап җибәрсәң, шул карап, шул яшьләр, шул аларның күз яшьләреннән йөзер иде ди. Ва иннакум ла ябкуна дам, ягъни макана дама. Һәм аларның күз яшьләре урынына нәрсә булачак? Кан булачак. Ягъни җәһәннәм әһелләре, ут әһелләре кан белән елаячаклар. Кан белән елаячаклар. Нигә кан белән елаячаклар? Нигә кан белән елыйлар? Шушы каты җәзадан. Аллаһ субхана тәгалә шушы җәзадан барыбызны сакласын. Шушы җәннәттә, җәһәннәмдә булган каты җәзадан алар кан белән елаячаклар. Һәм икенчесе каты үкенечтән. Бик каты үкенечтән. Хәтта бүгенге көндә дә безнең э, ишетергә туры килә, берәр кешенең, берәр кешегә Алла сакласын, бик каты авыр кайгы килсә, кан еладым ди. Кан еладым ди. Ни өчен? Шушы бик каты кайгырудан һәм бик каты үкенечтән. Э, шуңа күрә э, шулай галимнәребез әйтә, җәһәннәм әһелләре кан елаячаклар шушы туктамый торган алҗыткыч җәзадан. Шушы туктамый торган алҗыткыч җәзадан, ягъни хәдисләрдә килгәнчә, җәһәннәм әһелләре бер мизгелдә дә җәзадан котылмаячаклар. Ягъни һәрдаим аларга гел җәза булып торачак. Хәтта килә э, инде шушы алҗыткыч җәзага түзә алмаганнан соң Җәһәннәм әһелләре шушы җәһәннәмнең сакчысына Мәлик фәриштә, Мәлик исемле фәриштәгә килеп әйтерләр. Эй, Мәлик, Аллаһтан сора, Аллаһ Аллаһтан сора әле. Безгә бер көнгә генә җәзаны туктатып торсын әле. Безгә бер көнгә генә җәзаны туктатып торсын әле. Әлбәттә, аларның бу сорауларына җавап бирмәячәкләр. Һәм алардан җәза хәтта бер көнгә дә туктамаячак. Монысы әйттек, шушы кат, шушындый каты җәза булу сәбәпле алар кан елаячаклар. Икенчесе үкенеч. Ни өчен үкенеч? Ни өчен алар үкенәчәкләр шуның кадәр? Чөнки бит аларга кисәтүче килде. Аларга бит бу дөньяда кисәтүче килде. Һәм инде э, Аллаһ субхана тәгалә Коръәндә әйтә, "Калу бәлә кад җи э, кад җаана назир". Кад җаана назир фәкәззәбна ва кулна ма наззала Аллаһу мин шәйин ин антум илля фи далалин мубин, фи далалин кәбир. Һәм шушында кыямәт көнендә, ягъни җәһәннәмдә, ахирәттә җәһәннәмдә алар шушындый каты газаптан азып азапланганда, үзләренә ярдәм сораганда, шушы җәһәннәмнең фәрештәләре алардан сорар: Сезгә кисәтүче килмәдемени? Сезгә Аллаһтан кисәтүче килмәдемени? Алар әйтерләр, бәлә. Әйе, әлбәттә килде. Ләкин без аларга ышанмадык. Без аларга сез алдакчы дип әйттек. Без аларга әйттек, Аллаһ сезгә бер нәрсә дә иңдермәде. Аллаһ сезгә бер нәрсә дә иңдермәде. Шуңа күрә бу хәлне, бу сүзләр инде безгә барыбызга таныш. Бүгенге көндә кардәшеңне, туганыңны, әтиеңне, э, күршеләреңне, башка кешеләрне дингә чакырганда алар әйтәләр, "Эй, әллә нәрсә сөйләмә әле. Нинди ахирәт булсын? Каян килгән бу Коръән? Ничек инде ул Аллаһтан иңсен?" Ягъни синең сүзләреңне ялганга саныйлар. Ялганга саныйлар, ләкин аларның күбесе белә, ләкин ышанасылары килми. Ышанасылары килми. Э, э, һәм инде шушы дөньяга карап, шушы дөньяга карап, әгәр дә тирә-ягыңа карасаң да, инде шушы бүгенге көндә Аллаһның динен кабул кылмаган, шушы барлык аятларны ялганга санаган кешедә кешегә әйтәбез, карасаң, бүгенге көн бүгенге көндә Синең белән яшәгән, галимнәребез әйтә, синең белән яшәгән, синең арада яшәгән кешеләрнең берсе дә 100 елдан берсе дә калмаячак. Синең арада яшәгән кешеләрнең 100 елдан берсе дә калмаячак. Бу сиңа аят түгелмени? Сиңа кадәр яшәгән 100 ел яшәгән кешеләрнең инде берсе дә юк. Аңлыйсызмы? Ягъни, э, шушы тормыш ул бетәчәк. Әллә син уйлыйсың, шушы күкләр, шушы э, җирләр, агачлар, җәнлекләр, шушы тирә-яктагы бар нәрсә болай гынамы дип. Син бүген бу җирдә яшисең, бар нәрсә дә сиңа буйсынган, шушы җирләр, шушы сулар, хәтта юл, юл, диңгездәге балыклар, бар нәрсә дә кешелек өчен. Менә уйлап карагыз, елгада, тозсыз елгада балыкны кеше ашый, аның ул балык тозсыз. Бер суын, бер йотым суны эчеп булмый торган тозлы диңгездә кеше балык яши, аның да балыгы тозсыз. Шушы балыкны кеше ашый, аның да балыгы тозсыз. Әйтәсем килә, бар нәрсә дә шушы кешелек өчен ясалган. Бөтен җир шушы кешелек өчен буйсындырылган. Син әллә уйлыйсың, бу бар болай гынамы дип? Аллаһ субхана тәгалә Коръәндә әйтә, Аллаһның иң беренче әмере нинди? Коръәндә иң беренче әмере Бакара сүрәсендә кем әйтә? Я, я әйюһәннәс. Һә, дәвам итегез. Я әйюһәннәс убуду раббакум аллази халакакум валлазина мин кабликум. Эй кешеләр, бер Аллаһка гыйбадәт кылыгыз. Нинди Аллаһка? Сезне барлыкка китергән һәм шулай ук сезгә кадәр булганнарны барлыкка китергән. Аллази җәгалә лакумул арда фираша вәс-самаа бинаа. Нинди Аллаһка? Аллаһ ул шулдыр, кем сезгә бу җирне ястык итеп ясаткан, ястык иттереп барлыкка китергән һәм күкләрне сезгә бина иттереп барлыкка китергән. Бер, бер нинди терәүсез, кара ул күкләргә, кара ул болытларга бер нинди терәүсез очып йөриләр. Кем өчен Аллаһ барлыкка китергән? Синең өчен. Синең өчен. Һәм син уйлыйсың, бу болай гынамы дип. Көн саен кояш чыга, көн саен яңгырлар ява, болытлар оча, һава килә, кояшлар. Син уйлыйсың, бу болай гынамы дип. Үзеннән үзе шулай хәрәкәт итәме дип. Юк, Аллаһ моны барлыкка китергән һәм моны барысын да кешеләргә буйсындырган. Һәм кыямәт көнендә Аллаһ сораячак. Һәрбер кеше кайткач Аллаһка, Аллаһ сораячак. Ни өчен, ни, ни, нинди юлда син бу нигъмәтләрне, Аллаһ биргән нигъмәтләрне кулландың? Нәрсәгә эшләдең? Шушы сулаган һаваң, шушы эчкән суың, һәрбер мизгел өчен, һәрбер вакыт өчен нәрсә син эшләдең? Кая бардың, ни сөйләдең, нинди гамәл кылдың? Һәм Аллаһ болар бар, боларның барысы өчен дә сораячак. Шуңа күрә үкенечкә калмасын. Шуңа күрә үкенечкә калмасын. Инде бүген үк кеше шушы аятларны күреп, шушыны күреп, бүген үк үзен башын э, сәҗдәгә төшерергә тиеш. Үзенең башын сәҗдәгә төшереп, Аллаһтан гафу сорап, гыйбадәт кыла башларга тиеш. Чөнки иртәгә бит Аллаһ янына кайтасы. Иртәгә Аллаһ янына кайтасы һәм Аллаһ сораячак. Һәм инде э, кешеләр әйтәчәкләр, Раббирҗигун. Раббирҗигун лиямал амалан салихан. Эй Аллаһ, мине кире кайтар. Шушы гамәлләрне, изге гамәлләрне кылар өчен. Шушы изге гамәлләрне кылыр өчен. Ләкин кешеләр кире кайта алырлармы? Юк, кире кайта алмаслар. Һәм шуңа күрә бу хәдистә килә, җәһәннәм әһелләре шушы үкенечтән. Чөнки аларга бит кисәтүче килде, туганы килде, әйтте. Менә шулай бит, менә кардәшем, әтием, туганым, нигә Аллаһка гыйбадәт кылмыйсың? Аллаһ бит сораячак. Күрмисеңмени инде туганнарың, инде дусларың үлеп Аллаһ янына кайтып киттеләр. Син дә бит кайтачасың. Әй, миңа сөйләмә әле үлем турында. Әллә нәрсәләр сөйләмә әле. Кем анда барып кайтканы бар? Әйе шул. Шуңа күрә әйтәчәк, Раббирҗигун. Ләкин ул кайта алырмы? Юк, кайта алмас. Шуңа күрә кайта алмас һәм әйе, чынлап та бер кешенең дә кайтканы юк, чөнки аның кайтырга мөмкинчелеге, мөмкинлеге булмаячак. Һәм инде шушы үкенечтән алар кан елаячаклар. Шушы үкенечтән алар кан елаячаклар һәм аларның шушы күз яшьләреннән, канлы күз яшьләрен, хәтта кораб җибәрсәң, шушы кораблар йөзәр иде ди. Һәм инде Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ субхана тәгалә барыбызны шушы ут газабыннан, кабер газабыннан, җәһәннәм газабыннан сакласын. Амин. Аллаһу алам.